إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Аллаһ Тәгалә Али Имран сүрәсенең 130 аятендә әйтте: "Вa'тасиму бихаблиллаһи җәмиан ва ла тафарраку." Аллаһ Тәгаләнең бавына тотыныгыз һәм таркалмагыз. Аллаһ Тәгаләнең бавына тотыныгыз һәм таркалмагыз. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең диненә, Коръәненә, пәйгамбәребезнең сөннәтенә. Вазкуру ни'маталлаһи алейкум. Һәм Аллаһ Тәгалә сезгә биргән нигъмәтне искә төшерегез. Сез бер-берегезгә дошман булдыгыз. Сез бер-берегезгә дошман булдыгыз, фәәлләфә бәйнә кулубикум. Һәм сезнең йөрәкләрегезгә мәхәббәт салып, йөрәкләрегезне бәйләде Аллаһ Тәгалә. Фәасбахтум би ни'мәтихи ихвана. Һәм Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте белән сез бер-берегезгә кардәшләр булдыгыз. Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте белән Сез бер-берегезгә кардәшләр булдыгыз. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, Әнфәл сүрәсенең 62-63 аятларында Хуаллази айядака бинасрихи ва билмуъминин. Аллаһ Тәгалә сиңа көч-куәт бирде үзенең ярдәме белән һәм муъминнәр белән. Ягъни Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә ярдәм итте үзенең ярдәме белән һәм мөэминнәр белән, мөэминнәрне биреп. Ва аллафа байна кулубихим һәм аларның йөрәкләрен бәйләде, бер-берсенә бәйләде. Ләү анфакта ма фил арди җәмиан ма аллафта байна кулубихим. Әгәр дә җир йөзендәге бөтен байлыкны җыеп, Кешеләрнең йөрәкләрен бәйләр өчен кулланган булсаң, бәйли алмас идең, диде Аллаһ Тәгалә. Ләкин Аллаһ әлләфә бәйнәһум, ләкин Аллаһ Тәгалә ул кем бәйләде аларның йөрәкләрен. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Хуҗурат сүрәсенең 10 аятендә әйтте: "Иннәмәл муъминуна ихва". Дөреслектә муъминнәр, ягъни Аллаһ Тәгаләне танучылар, аңа гыйбадәт кылучылар, аны Рабб һәм Иләһ итеп танучылар, ихва, кардәшләр, бу Аллаһ Тәгаләнең хөкеме. Бу хөкемгә каршы килергә ярамый. Иннәмәл муъминуна ихва, дөреслектә муъминнәр кардәшләр диде. Ягъни шулай булырга тиешләр. Һәм бу Аллаһ Тәгаләнең иман әһелләренә бик зур булган нигъмәте. Һәм без ул нигъмәтнең кадерен белергә тиешбез. Һәм бу нигъмәткә каршы килгән бер-беребез бер-беребезгә карата дошманлыкны бетерергә тиешбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: сезгә, ягъни өммәтемә сезгә кадәр булган өммәтләрнең чирләре атлап-атлап киләчәк, диде. Минем өммәтемә сезгә кадәр, ягъни сахабәләренә әйтә, булган өммәтләрнең чирләре атлап-атлап киләчәк. Нинди ул чирләр? Әл-хәсәд, көнчелек, вәл-багда, дошманлык. Ягъни менә бу ике чир атлап-атлап киләчәкләр ди. Һәм дошманлык ул һия халика. Кыручы диде. Дошманлык ул кыручы диде. Мин әйтмим чәчне кырачак дип ди. Ләкин ул динне кырачак диде. Ягъни карагыз, дошманлык ул динне кырачак диде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәм пәйгамбәр Аллаһ Тәгалә һәм пәйгамбәребез дошманлыктан, ачулыктан тыйды безне. Һәм һәрбер аларга бара торган юлга, юлга басудан тыйды. Һәм кайбер сәбәпләр бар. Әгәр дә кеше ул сәбәпләрне эшләсә, менә шул дошманлык туачак. Һәм иң зур шул сәбәпләрнең берсе булып тора, ул шәригатькә тотынуны калдыру. Ягъни кайчан кеше Кешеләр шәригатькә тотынмый башлыйлар. Аллаһ Тәгаләнең китабын һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтен һиҗра кылалар, калдыралар. Аллаһ Тәгалә моның турында әйтә: "Ва минәлләзина калу инна насара ахазна мисакахум." Сезгә кадәр булган Өммәттән, насаралардан без вәгъдә алдык, ди. Вәгъдә алдык. Ягъни дин вәгъдәсе. Фанасу хаззан мимма зуккиру бих. Һәм алар шул вәгазьләрнең, аларга килгән вәгазьләрен өлешен оныттылар. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтми тулысынча яки күп өлешен оныттылар дип, яки ләкин әйтә өлешен оныттылар. Ягъни өлешен калдырдылар. Нәсу калдыру. Фәаграйна бәйнәһумул адавата вал багдаа иля яумил кыямати. Һәм шуның сәбәпле шуның сәбәпле шул вәгазьләрне вәгазьләрнең өлешен калдырган өчен без алар арасында дошманлык бар иттек ди. Кыямәт көненә хәтлек. Без алар арасында дошманлыкны бар иттек кыямәт көненә хәтлек. Мәидә сүрәсе 14 нче аять. Шуңар Аллаһ Тәгаләнең динен калдыру, Коръәнне һиҗрәт кылу, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтенә таянмау ул безнең арабызда дошманлык тудыра. Шулай ук дошманлыкка алып бара торган юллардан булып тора ул шайтанга итагать кылу. Шайтанга итагать кылу. Аллаһ Тәгалә әйтә Исра сүрәсенең 53 аятендә Вакул ли ибади әйт колларыма якулу аллати хия ахсан Сүзләрнең иң яхшысын гына сөйләсеннәр. Ягъни яхшы булган сүзне генә түгел, шул яхшы булган сүзләрнең иң яхшысын сайлап кына әйтсеннәр. Бер сүз әйтергә булсалар, яхшы, иң яхшысын гына сайлап әйтсеннәр. Инна шайтана, дөреслектә шайтан, янзигу бәйнәхум. Чөнки шайтан алар арасында дошманлык тудыра. Карагыз, хәтта кеше яхшы сүзне генә сөйләп тә, шайтан шул яхшы сүз белән дошманлык тудыра ала. Шуңар Аллаһ Тәгалә әйтә, Якулу аллати хия әхсән. Яхшы сүзләрнең иң яхшысын сайлап сөйләсеннәр. Сөйләгән сүзләрен уйлап әйтсеннәр. Чөнки шайтан, чөнки шайтан яхшы сүз белән дә дошманлык тудыра ала. Инна шайтана кана лил инсани адуван мубина. Дөреслектә шайтан кеше өчен гел кәнә ди, гел ачык дошман булачак. Кәнә лил инсани адуван мубина. Ягъни бу сүз аңлата, ягъни гел аңа карата, кешегә карата һәр хәлдә ачык дошман булачак. Шулай ук Җабир исемле сәхабәдән, Аллаһ аннан разый булсын, бу Сахих Муслим җыентыгында килә: "Инна шайтана кад я кад әйсә ан ябуд ан юбадуху мусаллуна фи җазиратил араб" диде. Ягъни шайтан шайтанның гарәпләргә өмете юк, гарәп илләрендә яшәгән Кешеләргә алар ширк ясауда өмет юк ди. Ләкин өмете туа кашан? Фи тахриш бәйнәһум, кашан ул алар арасында дошманлык тудыра. Кашан ул алар арасында дошманлык тудыра, шунда инде ширк тә, көферлек тә, монафиклык та килеп чыга. Ләкин дошманлык булмаса, өмете юк аларда ди. Шулай ук дошманлыкның бер сәбәбе булып тора, ул дөньяга омтылу. Ахирәтне калдырып дөньяга омтылу һәм бер-берегез белән ахирәт өчен түгел, бәлки дөнья өчен көрәшү. Әбу Саид Әл-Худри тапшыра, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләмнән, Аллаһ аннан разый булсын. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләм әйтте: "Инна дунья хулватун хадиратун." Дөреслектә дөнья, дөнья тормышы ул баллы булып күренә. Хадиратун яшел. Ягъни кешенең күңеленә керә. Яшеллек кешене кешенең э, күңеленә кергән сыман дөньяда баллы булып, яшел булып кешенең күңеленә керә. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләм монда икеләтә мәгънә бирде. Хадиратун диде. Яшеллек диде. Ягъни без күрәбез, менә хәзер җәй, яшеллек, ләкин җәйдән соң көз килә, ул яшеллек бетә, дөнья да шулай бетә. Яшеллек беткән сыман, дөнья да бетә. Моны онытмаска тиешбез. Ва инналлаһа мустахлифакум фиха фаянзуру кайфа та'малун. Һәм Аллаһ Тәгалә сезне җир өстенә куйды, халиф итеп, хуҗа итеп. Фаянзуру кайфа та'малун һәм карый, ничек сез эшләрсез, нинди гамәлләрне кылырсыз? Фаттакуд дунья. Дөнья шәһвәтеннән сакланыгыз, ди. Дөнья гүзәллегеннән, баллысына, баллылыгыннан сакланыгыз, ди. Ваттакун ниса һәм хатын-кызлар фитнәсеннән саклагыз, сакланыгыз, ди. Монда галимнәр хатын-кызлар фитнәсеннән сакланыгыз дип әйткәндә тәфсир кылалар, бу зина турында әйтелми диләр. Бу зина турында әйтелми, бу гаилә турында әйтелә диләр. Бу гаилә турында әйтелә ди. Чөнки ират ул күп очракта хатынның хатынның фикерен ала. Чөнки хатыны гел аның белән. Бер тапкыр сүзен тыңламаса, икенче, өченчесенә тыңлаячак. Шуңар пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләм монда насыйхат итеп, ирләр өчен генә түгел, бәлки хатын-кызлар өчен дә әйтә. Ваттакун ниса. Хатын-кызларның фитнәсеннән сакланыгыз ди. Фа инна әүвәлә фитнәтин бани Исраил кәнәт фин ниса диде. Чөнки Бану Исраил халкының беренче фитнәсе хатын-кызлар сәбәпле булды. Хәзер инде бу җәй көне Бу тагын да безгә аңлата. Чөнки хәзер хатын-кызлар күбесенчә киемнәрен салдылар, бизәнергә тырышалар, ирләренә бизәнмиләр, чит ирләр өчен бизәнәләр. Ире өйгә кайткач, үзенең хатынын теләгән хәлдә таба алмый. Таба алмый. Монда пәйгамбәребез әйтә, бүтән хатын-кызларга карамагыз, аларның фетнәләреннән сакланыгыз. Ләкин бу хатын-кызларга да вәгазь. Чөнки хатын-кыз ничек сәхабәләрдән килә, хатын-кыз өчен иренә, ире өчен бизәнү фарыз, ваҗиб булып тора. Ягъни бу аның гыйбадәте Аллаһ каршында. Хәм иренең хакы булып тора. Ире иенә кергәч тә хатынын теләгән рәвештә табуы. Әгәр дә хатын-кыз моны эшләми, ире өчен бизәнми, бу очракта ир менә шул бизәнүне Бүтән җирдә таба. Бүтән җирдә эзли башлый. Чөнки табигать бар, шәһвәт бар. Һәм бу инде хатын-кызларга да вәгазь. Аларга фарыз ваҗиб булып тора, ирләре өчен бизәнү, матур, матур булып тору. Чит ирләр өчен түгел, урамга чыккач та. Киресенчә, өйдә булганда, үз ире өчен бизәнү, үз ире өчен тырышу. Ә инде ир кешеләргә йөргәндә, урамнарда йөргәндә күзләрен төшереп йөрү. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мәл факра ахша алейкум". Мин сезнең өчен факирлекне курыкмыйм. Мин сезнең өчен факирлекне курыкмыйм. Валякинни ахша ан тубсата алейкум ад-дунья кама буситат аля ман кана каблакум. Ләкин сезгә кадәр булган халыкларга сыман дөньяның киңәеп килүен сезгә куркам. Һәм сез бер-берегез белән ярышачаксыз, ничек алар ярыштылар. Һәм аларны һәлак иткән сыман, ул сезне дә һәлак итәчәк. Кайчан кешегә яхшы, кайчан нигъмәтләр килеп тора, кеше Аллаһны оныта башлый. Ул шулай булырга тиеш дип уйлый башлый. Һәм моның белән дошманлык килеп чыга. Һәм кешеләр бер-берсен һәлак итә башлыйлар. Шулай ук дошманлыкка алып бара торган сәбәпләрдән булып тора ул гөнаһларны эшләү. Гөнаһларны эшләү ул бер сәбәп булып тора таркалуга. Аллаһ Тәгалә моның турында әйтә. Мәидә сүрәсенең 91 аятендә Иннама юриду шайтану ан юқи'a бәйнәкумул адавата вал багда'a фил хамри вал мәйсир ва ясуддакум ан зикриллахи ва анис сала фахал антум мунтахун. Аллаһ Тәгалә әйтә, шайтан хәмер отышлы уеннар сәбәпле Сезнең арагызда дошманлык булдырырга тели. Хәмер белән һәм отышлы уеннар белән сезнең арагызда дошманлыкны булдырырга тели. Һәм сезне Аллаһ Тәгаләне искә төшерүдән һәм намаздан тыерга тели. Фәһәл әнтум мунтахун туктыйсызмы сез гөнаһ кылудан ди. Туктыйсызмы сез гөнаһ кылудан? Ничек тәфсирләрдә килә, бу аят ингәч, Умар ибн Хаттаб чыгып, урамга чыгып, күккә карап әйтте, туктадык ди, туктадык, я Раббыбыз, бездән ачулы булма дип. Менә бу монда Аллаһ Тәгалә аңлата, гөнаһлар кылу Шайтан кешене генә батырырга түгел, бәлки җәмгыятьне батырырга, дошманлыкка батырырга. Дошманлыкка баткач, инде көферлеге дә килә, ширкы да килә, бүтән гөнаһлар да, зур гөнаһлар да киләчәк. Шулай ук дошманлыкка алып бара торган юллардан булып тора ул кеше рәнҗетү. Кеше рәнҗетү. Кешенең хакына кул салу. Шулай ук дошманлыкка алып бара торган юлдан, юллардан булып тора, кайчан бер кардәш икенче кардәшенең мөгамәләтенә кысыла. Ягъни әгәр дә бер кардәшегез икенче кеше белән мөгамәләт төзгән, ниндидер килешү ясаган, икенче кеше килеп, бу кеше бу килешүне бозырга тели. Үзенең килешүен төзергә тели. Хам яки бер кеше бер кешегә берәр нәрсәне сатырга вәгъдә итте. Хам инде алар менә килештеләр. Хам икенче кеше килеп бу сәүдәне үзенең бәясе белән боза. Яки берәр кардәш бер кыз белән танышып никахка вәгъдә бирделәр бер-берсенә. Вәгъд никахка көн билгеләделәр, ләкин икенче кеше килеп боза бу никахны, үзен тәкъдим итә. Менә мондый әйберләрдән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тыйды һәм бер-берегезнең сәүдәсенә бер-берегез кысылмагыз диде. Әгәр дә инде вәгъдә бирелсә, кысылмагыз, диде пәйгамбәребез. Вәлә тәхәсәду. Бер-берегезгә көнчеле булмагыз. Вәлә тәнәҗәшу. Бәяне алдап күтәрмәгез. Вәлә тәбәгаду. Бер-берегезгә дошман булмагыз. Вәлә тәдәбәру, бер-берегезгә арты белән борылмагыз. Вәлә яби бa'дукум аля бәй'i бa'д, хәм сәүдә килешүе төзелсә, шул килешүне бозмагыз, диде пәйгамбәребез. Хәм аннары соң, аннары соң бер кагыйдә бирә. Ва куну ибадиллахи ихвана, хәм я Аллаһ коллары, Я Аллаһ коллары, кардәшләр булыгыз. Кардәшләр булыгыз, ди. Шулай ук зур сәбәпләрдән булып тора ул сүз тарату. Сүз тарату. Әйе, беләбез, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кайбер очракларда гайбәт сөйләүне рөхсәт итте. Ниндидер сүзне ирештерүне рөхсәт итте. Хәм кардәшләр моңар таянып үзенә чыгарма ясыйлар, кагыйдәдән чыгарма ясыйлар. Ләкин хакыйкатьтә кагыйдәләрнең чыгармалары юк. Ул чыгарма дип атала гына, ләкин бер мәсьәлә бер кагыйдәгә таянса, икенче мәсьәлә икенче кагыйдәгә таяна, көчлерәк булган кагыйдәгә таяна. Чыгарма ул чыгарма түгел, ул бүтән зуррак булган кагыйдәгә таяну. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм рөхсәт иткәч, ул билгеләде бүтән кагыйдәне. Ул тагын да зуррак бозыклык булмасын өчен. Ә кайчан кеше үзенә чыгарма ясый, әйе, мин аның бозыклыгын тыерга телим дип, ул чынлыкта, ул чынлыкта бу тыерга теләми, ул чынлыкта шәһвәтен үтәргә тели, сөйләү шәһвәтен. Хәм кешегә, хәм кеше ара, кешеләр арасында сүз тарата башлый. Хәм моның белән тагын да зуррак, тагын да зуррак бозыклык килә. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләм әйтте, сезнең арагызда иң начар, иң яман кешеләрне әйтимме? Әл-мәшшәуна бин-нәмимә. Сүз тарату өчен йөрүчеләр. Сүз тарату өчен йөрүчеләр. Вәл-муфсидуна бәйнәл әхиббә. Бер-берсен ярата торган кардәшләрнең арасын бозучылар. диде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Гайбәт сөйләү, сүз тарату, бер-береңнән көлү, мәсхәрә итү, бу Аллаһ Тәгалә моны моннан тыйды һәм әйтте, Иннәмәл муъминуна ихва, дөреслектә муъминнәр кардәшләр, гел кардәш булып калырга тиешләр. Һәм әйтте, Я әйюһәлләзина аману ла ясхар каумун мин каумин. Бер халык, бер төркем кеше икенче төркем кешедән көлмәсен. Аса ан якуну хайран минхум, бәлки алар сездән дә яхшырак. Вала нисаун мин ниса, һәм хатын-кызлар икенче хатын-кызлардан көлмәсеннәр, бәлки алар алардан да яхшырак. Бер-берегезгә исемнәр, кушымталар бирмәгез, диде. Нинди яман исем ул? Иман китергәч тә, кем тәүбә итми, бу эшләрне эшләгәч, гайбәт сөйләгәч, сүз тараткач, икенче кешедән көлгәч, кем тәүбә кылмый, уләйкә хумуз залимун, алар золым кылучылар. Диде пәйгамбәр, э, диде Аллаһ Тәгалә Хуҗурат сүрәсендә. Һәм бик олуг хадис бу кыямәт көненең галәмәтләрендә галәмәтләре турында сөйли Сәүбән исемле сәхабәдән тапшырыла. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: Аллаһ Тәгалә миңа җирне җыеп күрсәтте. Миңа җирне җыеп күрсәтте. Һәм мин аның көнчыгышын һәм көнбатышын тулысынча күрдем, диде. Һәм минем өммәтем мин күргән җирләргә ирешәчәк. Минем өммәтем, ягъни дөньяны тутырачак. Дөньяның һәрбер почмагында булачак. Һәм миңа ике байлык бирелде. Кызыл һәм ак, ягъни Шәм һәм Гыйрак җирләре. Һәм мин Раббымнан шул вакытны сорадым, ди. Я Раббым, минем уммәтем ачлык белән һәм чит булган дошманның, тыштан булган дошманын хәләк булмасын, диде. Ягъни Раббымнан ике нәрсә сорадым, ди. Ачлык белән Өммәтем хәләк булмасын һәм дошман яулап алмасын, диде. Һәм Раббым җавап бирде догама. Һәм әйтте, я Мухаммад, әгәр дә мин берәр нәрсәне хөкем итсәм, аны беркем дә кайтара алмаячак. Моңар беркем дә каршы чыга алмаячак. Һәм мин сиңа бирәм, ди, синең өммәтең ачлык белән халәк булмас, диде. Ягъни ачлык булса, ул өммәтнең ниндидер өлешендә генә булачак. Һәм дошманнар сезне яулап ала алмаячак, диде. Ләкин бер шарт белән. Ләкин бер шарт куйды Аллаһ Тәгалә. Сез бер-берегезне үтерә башламасагыз, диде. Ягъни кайчан ислам өммәтенә халәк килә? Кайчан алар бер-берсен үтерә башлыйлар? Халәк итә башлыйлар. Тел белән булсынмы ул, корал белән булсынмы, һәм бер-берегезне әсирлеккә алмасагыз, диде. Ягъни шунда гына Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә вәгъдә итте, бөтен дөнья җыелса да, бөтен дөнья җыелса да, көнбатыштан алып, көнчыгышка хәтлек, тулысынча җыелса да, алар сездән өстенлек ала алмаячаклар. Ләкин бер шарт куйды, сез бер-берегезне үтермәсәгез генә, диде. Һәм үтерү һәлак итү ул тел белән дә була, корал белән дә була. Менә кайчан мөэминнәр кардәшлекне югалта башлыйлар, бер-берсенә ачулык тудыра башлыйлар, менә шунда Аллаһ Тәгалә безнең өммәтебезгә һәлакәт бирә. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Вассалату вассаламу аля нәбиена Мухаммад. Аллаһ Тәгалә үзенең кылларын сыйфатлаганда шундый сүзләр алар әйтәләр дип әйтте. Шундый дога кылалар дип әйтте. Ягъни бу ансарлар турында әйтелә. Кайчан аларга мухаҗирләр килделәр, малсыз, Көч-куәтсез, бер нәрсә дә алар белән булмады. Мәдинәгә килеп килделәр мухаҗирләр. Һәм ансарларның байлыклары да булды. Һәм алар үз байлыкларын мухаҗирләргә бирделәр. Һәм шундый дога кылдылар. Раббана гфир ләнә. Я Раббыбыз, Хуҗабыз, падишаһыбыз, игфир ләнә. Безнең гөнаһларыбызны гафу ит. Ва ли ихванина аллазина сабакуна бил иман. Һәм иман белән бездән алдан килгән кардәшләребезнең гөнаһларын гафу ит. Безгә кадәр иман китергән кардәшләребезнең гөнаһларын гафу ит. Ва ла таҗал фи кулубина гиллән лилләзина аману. Һәм безнең йөрәкләребездә мөэминнәргә карата дошманлык бар итмә. Ягъни дошманлыкны безнең йөрәкләребездән мөэминнәргә карата ал, бетер дип сорыйлар. Раббана иннәкә рауфур рахим дип тамамлыйлар догасын. Менә бу үрнәк булып тора. Ничек итеп без кардәшләребез өчен булырга тиешбез? Без үз арабызда яши торган кардәшләр өчен, үзебез өчен дога кылырга тиешбез, кардәшләребез өчен дога кылырга тиешбез һәм иман белән алдан килгән кешеләрнең хокукларын белергә тиешбез һәм мөэминнәргә карата йөрәкләребездә гыйл, дошманлык булырга тиеш түгел. Һәм Раббыбыздан сорарга тиешбез, әгәр дә дошманлык булса, ул дошманлыкны бетерсен дип. Хам соңгы хадис белән тамамлыйм вәгаземне. Бу хадис имам Ахмад җыентыгында килә һәм Муслим җыентыгында килә. Абу Хурайра исемле сәхабәдән, Аллаһ аннан разый булсын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Дөреслектә Аллаһ Тәгалә сезгә сезнең эш эшегездән разый була." Дөрес, әгәр дә ул эшне эшләсәгез, Аллаһ Тәгалә бу эшләрегездән разый була. Ан та'будуху ва ла тушрику бихи шәй'a. Аңа ширк ясамыйча, тиңдәш китермичә гыйбадәт кылуыгызны беренче. Ва ан та'тасиму бихаблиллахи җәми'ан ва ла тафарраку. Аллаһ Тәгаләнең китабына шәригатькә тотынуыгызны һәм таркалмаска. Ва ан тунас ва ан тунасиху ман валлаху Аллаху амракум. Һәм сезнең эшегезне идара итүчеләргә карата насыйхәтле булуыгызны диде. Нәрсә ул аңлата насыйхәт сүзе? Насыйхәт сүзе ул Кардәшеңә яхшылык теләү дигән сүз. Ул ниндидер сүз әйтү генә түгел, бәлки ярдәм итү дә. Кайчан ярдәм кирәк? Бәлки ниндидер сүз әйтү дә. Әгәр дә ялгышса, һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, менә шул өч эштән Аллаһ Тәгалә разый булачак. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу, ширк ясамыйча, Аллаһ Тәгаләнең бавына тотыну, таркалмыйча һәм идара итүчеләргә, имамнарга насыйхәтле булу, аларга ярдәм итү, аларга насыйхәт сүзләрен әйтү. Инналлаһа ва малаикатаху юсаллуна алян наби. Я әйюһәлләзина аману саллю алейхи ва саллиму таслима. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидун маджид. Аллахумма барик аля Мухаммад ва аля али Мухаммад كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر الدين اللهم آت نفوسنا تقواها فزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغفاف والغناء عباد الله اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Намазларыгызны торгызыгыз.